істен қойылған Фирдус Темаевны кіртмеске, менің білесі келе. Мен нәрседе ғайыпленмін. Жан есеп үшін, құштау үшін, бәлкім кіншілікте бардыр. Біздің заллар, біздің концертларға халық ери, қайбір артистларға халық ермей. Мені кімдер яратмай deyip, мен Башқұртстанға кірге тиіш түгілмін. Бүгін сөз соғыш турында болыр, мұхтарам жамағат. Бұл сөзіне ишетуге көплерде шунда ук дәһшәтле вакыйгалар, михнәтле заман, авыр югалтулар күз алдына килер. Әмма курыкмагыз, сугышлар да төрле була. Салкын сугыш дигән төшенчәне хәтерлисездер. Әйләнештә фикерләр сугышы, идеологик сугыш дигәне дә булганы бар. Бүген исә без тамашалар сугышы, концертлар сугышы турында сөйләшеп алырбыз. Ни гаҗәп, бу дөньяда андый нәрсә дә бар икән. Атна башында Азатлык радиосы җырчы Фирдус Темаевның Башкортстандагы Кыргыз Миякә авылында булырга тиешле концерты алдыннан мәдәният йортында электр утын кискәннәрен, нәтиҗәдә инде билетлары сатылган тамашаның булмый калуын хәбәр итте. Җырчы үзе моны Азатлыкка кайчандыр Куштауны яклап чыгыш ясавы өчен үч алу дип аңлатты. Татар артистларын хәзерге Башкортстан җирләренә кертмәү галәмәте асылда яңалык түгел. Муртаза Рәхимов чорында андый очраклар булгалы иде. Әмма аңа бит инде шактый вакыт узды. Уфада хәзер яңа җитәкчеләр, алар үзләрен шактый прогрессив, мәгърифәтле лидер итеп күрсәтергә тырыша. Республикада милләт-ара мөнәсәбәтләрне җайларга, төрле милли төркемнәр арасындагы киеренкелекне бетерергә вәгъдә итә. Шуның сурәтендә менә Фирдус Темаев очрагы. Һәм ул бүген Казанның Минемчә студиясендә булган хәлләрне түкми-чәчми үзе сөйләп бирер. Хәерле көннәр, Фирдус. Кыргыз Миякәдәге мәдәният йортының электр чыбыкларына нәрсә булган соң инде? Шалтырату булган. Сезгә ничек дип аңлаттылар? Безнең 2 көнгә билетлар сатылган иде. Biz килдек, аппаратны урнаштырганда утлар бар иде, утлар яна иде. 2 сәгать калгач, кинәт кенә ут бетте. Аннан без сорадык, ни булды дип. Монда мәдәният директоры юк иде, электрик юк иде. Һәм подвалдагы бер ут бүлмәсен, менә кая электричество щитлары тора, шул бүлмәне юып киткәннәр. Ана килде начальник отдела культуры. Ул килеп әйтте, инде подвалга су төшкән. Шундай аварийный ситуация иде. Аннары без төштек кире подвалга. Без аларны видеога төшереп әйттек, анда берни дә су юк дип. Һәм шуның белән шуңа нигезләнеп концерт булмый калды инде. Шуңа нигезләнеп концерт булмый калды. Монда инде андагы методист Сирень исемле бер егет зам главага шалтыратты. Алар әйттеләр инде, бездән шалтыраттылар. Кечкенә булса да Фирдус Темаевның концертын булдырмаска дип. Без югалып калмадык. Тамашачы белән очраштык. Чөнки безнең инде вакытта килеп җиткән иде. Әле 5 тонна аппаратны 15 минутта тиеп булмый. Очраштык, аңлаттык. Баян белән җырладым. Гафулар үтендем. Чөнки өлкән апалар 200-300 километр юл үтеп килгәннәр, кулларында бүләкләр, чәчәкләр. Менә шул. Ул залда ничә урынлы зал иде ул һәм билетны күпме саткан идегез? Залда 300 урын ялгышмасам, аны администратор әйбәтрәк белә инде, шул 2 көнгә 600 ләп 2 залдан тулган, 600 ләп билет сатылган инде. Ягъни тулы аншлаг булган инде. Аншлаг инде. Буласы булган. Билет бәяләре әйтә алмыйм, 600 дәндер инде ул бездә.
Olay yerinde 500-600 yerinde biz attırganımız yok. Çünkü tek koyagana varsak da nendigine ara olmasın. Belirleri şulay kala bire. Biz keldik 15 kişi. İş teknika, грузовойлар, avtobuslar bilen kılınıp, başlatıp, işertip, şulay ettirip bütün arasılanıp keldik indi. Hem halkta indi köbüsü taksiler yallap kelgenler. Şulay ettirip, şundayra hal buldayım. Firdus, siz Башкортстан Мәдәният министры Әминә Шафиковага да мөрәҗәгать итеп, аңардан бу хәлләргә аңлатма бирүне сорадыгыз. Берәр җавап булдымы? Әлегә җавап юк. Bu tegi açıktan açığa getirge kirek indi. Bu benim köptenden jılıp bilgen нәрсе. Bir yılın yolgışı alam indi. Belki bir 4 yıllar liktir indi. Tılvazı rayonda bizden kirtmişe 1-2 yıl kirtmediler. Şolay jafaladılar. Начальник отдел культуры bizning başka artistlarına da халық жей болмайсыз да бұталық бермеңіз deyip анары ол іштен шыққаш Аллаға шүкір соғыш алдық. Анан өткен ел ма екен, ел ярбілік ме бізді шапмауышқа шақыртмасқа жеңганлары біз енді аларға біз Ресейден журналистар шақырабыз, келке қалдырабыз деген кішкене кіттілер. Мен шындайрақ шырақлар бар еді, тек біз анарға ихтибар бермейдік, çünkü belki meni kimdir yaratып bitirmeydir. Şuna gana. Әмінда енді істен қойылған Фердус Темаевна кіртмеске, менің білесі келі. Мен нәрседе ғайыпленем. Жан есеп үшін, Куштау үшін, Акбарыс білен Сала Юлаевқа бағышлап шайырып жырлаған үшін, яки башқұртша бейгенім үшін, я менің түркімде ярты түркім Башкорт kızları, Башкорт егетлер эшли, шуның өчен гаепләнәм мин. Мин нәрсә өчен гаепләнәм? Миңа әйтсеннәр, гаепләнәм икән, мин гафу үтенәм. Инде шамаган сүзләр булган икән, мин гафу үтенәм. Бу сәбәп. Андыйга китсә инде без бит артистлар, без бит политик кешеләр түгел. Безнең политика белән утырга ярамый. Без сәхнәдә димәк без ике милләт туган икән, без бер туганнар икән, без бердәм икән. Biz күршеләр икән, без беребезгә шаярабыз да, көләбез дә. Безнең кайгы да бер, безнең шатлык та бер, безнең иҗат та бер. Минем концертыма шулай башкорт тамашасы да килә, татар тамашасы да килә, чуашлар да, урыслар да килә. Һәм мондый нәрсә белән безнең белән булай ярамый дип әйтәсе килә. Сез менә бу буйрыкны, мондый карашны Уфадан югары җитәкчелектән килә дип уйлыйсыз инде. Моңа нинди дәлилләрегез бар? Безнең үзебезнең булай егетләребез, кызларыбыз бар. Аларны инде ачыктан ачык әйтергә ярамый. Без аларны парлай итәргә тиеш түгел. Шуңа күрә маршрутный лист дигән әйбер уйлап таптылар. Ул Башкортстанда гына мондый нәрсә бер кайда юк. Янәсе маршрутный лист без без битендә бер кайда без битендә урышчакмыш ипошниклар битендә без эшмәкәр артистлар битендә без дәүләт теге культура, дәүләт тәшкил итгән артистлар түгел. Шуңа күрә безгә Минкульттан маршрутный лист нәрсә кирәк, беренче сорау. Аларга без бирергә тиеш программаны, кайсы шәһәрләргә барганны, ниләр сөйләгәнне, сәхнә артында нинди баннерлар тора, нинди аппаратлар тора. Бу бик мәсәк күренеш. Ярар, ансына да без риза, үткән ел бит инде без маршрут листа алдык һәм пандемия аркасында безнең 80 концерт эленеп калды. Шул алган маршрутный лист белән дә без әле безне кертмиләр. Инде быел тагын әйтеп карыйбыз, кертмиләр. Но бер-ике татар артисты керде. Без сорыйбыз, нигә, нинди, ничек алар керделәр? Аларның маршрутный листлары бар. Аларга биргәч, нигә безгә бирмисез? Я күрсәтегез. Алар күрсәтә дә алмый, аңлата да алмый. Демәк, күрсәтмәшли Павлов кергәннәр. Менә
Менә бу маршрут кагазы дигән нәрсә ул башка төбәкләрдә дә бармы? Татарстанда бармы ул мисал өчен? Я сез бит инде булай Башкортстанда гына бар димәк. Бер кайда юк, шуңа күрә безнең өчен бу бик кызык нәрсә, бик яңалык әйбер. Бuna әле бер ай элек ялгышмасам без куеп киткән Стәрлетамакта, Уфада концерт. Анда 2 зал, алар икесе дә Мәскәүгә карый. Һәм шуңа күрә аларга маршрутный лист кирәк түгел. Инде менә безнең 2 апрель булырга тиеш Стәрлетамак. Бүген иртән Ләйсәннән, минем администратор кыз Ләйсәнгә шалтыратып әйткәннәр. Фирдус Тямаевка маршрутный лист кирәк дигәннәр. Инде шуннардан соң тагын шалтыратабыз министерствога. Бирегез дип, алар бирә алмыйлар, указание юк. Менә шул. Менә иҗат иреге дигән нәрсә бар бит, әйме? Һәм дә Башкортстанда, Татарстанда бүгенге көндә формаль яктан һәм фактик яктан да Русия Федерациясендә тора бит инде. Русия Федерациясе ул менә Мәскәүдәге җитәкчеләр бигрәк тә бердәм мәдәни киңлек булдырырга кирәк дип сөйләргә яраталар. Менә бу күзлектән караганда, хукуки яктан караганда, бу маршрут кагазы дигән нәрсә һәм дә урындагы җитәкчелекнең менә шундый кәефенә карап кына бу артистка рөхсәт бирәм, бусына бирмим дип утыруы ничек бәялисез? Сүздәй, бу бик нык хукукны боза. Чөнки бәлким көнчелек тә бардыр. Безнең заллар, безнең концертларга халык йөри, кайбер артистларга халык йөрми. Иң кызыгы шул, безнең бит инде менә хәзерге вакытта Башкортстанда туып, бүгенге көндә Казанда торган артистларга, аларга Башкортстанда да куярга ярый, Татарстанда да куярга ярый. Җырлыйлар алар татар телендә. Безгә ярамый. Менә без санаулы артистлар бит инде Татарстаннан 95% Башкортстаннан артистлар. Шушы санаулы артистларга безнең кешебез җитми. Һәм мин министерство культураны сорагач, ярдәм итегез әле. Сез безгә кагылмыйсыз, сез ИП артистлары, үзегез проблемагыз сезнең белән үзегез решайтыгыз. Бу Татарстандагы мәдәният министрлыгы шулай дидеме сезгә, әллә Башкортстандагымы? Алар безнең Татарстандагы ялгышмасам, ул шундай сүзләр әйткән, ялгышмасам. Ярар, безне кадәр biz ministerse karamıyız, anda karamıyız. Biz bit halk küter, biz bit halk kütergen artistler. Alay bu gaş nege bizne kısarga gerek. Nege bizge marşrutni list gerek. Bu bizning bu bilmeydi. Ona tataran hal түгел. Әйе, сезнең иҗади иреклек хукукын бузу дип менә сорауны шуңа биргән идем. Шуңа күрә дә бу очракта әлбәттә сез турыдан-туры министрлык белән эшләмисез, аның структураларында түгел, һәм алар шуңа күрә дә сездән теге әйдә буталып җирмәгез, безнеке түгел дип әйтү алар өчен иң кулай юл инде. Шуңа да сез менә бу килеп туган аңлашылмаучанлыкны, хәтта ничек дип әйтим инде, бу киртә бит сезнең иреклегегез өчен. Ничектер хукукый ясылыкка чыгарга уйламыйсызмы? Моны мәхкәмәдә яклап булырлык эшме бу? Нигә сезне шиклиләр Русия территориясендә? Әгәр дә шулай дәвам итсә, бернәрсә уйларга кирәк инде. Хәзер мине кемдер яратмый дип, мин Башкортстанга кергә тиеш түгелмени. Мине хәзер мәсәлән анда безнең Татарстанда Буа шәһәрендә мине мәсәлән хакимият башлыгы яратмый дип, мин анда кирмәскә тиешмени. Я мин Нурлатка кирмәскә, мин нишләгән? Мин берәр агитацион эшләр алып бараммы? Мин милләтне айыраммы? Без нишләгән? Без җырлыйбыз, без халык белән эшлибез.
Сезне ярату асылда сез тутырган залларга карап билгеләнә инде. Әгәрдә зал буш икән, аңлашыла, ярату яратмау мәсьәләсе. Әгәрдә тулы икән, бу да үзенә күрә зур күрсәткеч. Шулай түгелме? Шул заллар тулы булуы зур күрсәткеч. Әле бүгенге көндә, менә быел безнең 9нчы ел концерт куябыз. Быел менә без 14 көн рәттән 10 көн, беренче 10 көн рәттән, аннары 4 көн, 14 көн рәттән 12 залларында анда 1200 урын. Шунда без концерт куйдык. Бүгенге көндә, бүгенге заманда, авыр заманда тел белән керешеп ятканда, телне саклаган вакытта яшьләр әле бик теге исләр китмәгән вакытта да шулай зал тутырып, шундый заллар тутыру, бу бит инде бу бик зур бәхет. Безне киресенчә поддержать итәргә кирәк. Туктагыз әле, безнең җырчылар, без санаулы гына артистлар. Бүгенге көндә артистлар күп түгел, без санаулы гына булса, иң зал тутырып җыелышлар бер 10. Ул бит бөтен татар дөньясына җәмәгать. Менә шуны аңларга кирәк. Безне киресенчә, менә әле күптән түгел пирамида залында концерт куйдым. Һәм шунда конкурс үткәрдем татарлар җырына, кайсы тамашачы милли киемнән киенеп килә, без аларга бүләкләр бирдек. Без аны әкрен генә үзебез киенеп, үзебез җырлап, безнең дә эс калдырасы килә, безнең дә ниндидер бер яхшы эш эшлисе килә. Чөнки без барыбыз да патриот кешеләр. Без барыбыз да тел өчен янабыз, үзебезнең милләт эшебез янабыз. Бигрәк тә мин. Менә шул төп сәбәп түгел микән сезнеңчә? Менә сез хәзер әйткән сүзләр, сез популяр кеше, милләттә аз санлы дисез бит инде, сез аз, ләкин популяр һәм дә бигрәк тә җанисәп алдыннан әйме? Шундый популяр кешенең Башкортстанга килеп, татарча чыгыш ясап, татарларны менә сез татар дип әйтүдән түгел, менә сезгә килгән кеше бит инде ул татарлыгын сизеп килә, әйме? Шуңа да менә шул хисне арттыруга каршы куелган киртә дип уйламыйсызмы? Мин бөтенләй верно уйлыйм. Чөнки безнең быелгы программада бит килеп чыгабыз болгар, сугыш болгар киемнәреннән элеккеге безнең анда Россия флагы белән Татарстан флагы. Һәм ул бөтен районнарда, бөтен шәһәрләрдә без шулай флаг күтәреп йөрибез. Аннан бит инде татарлар җыры килеп чыкты. Әзрәк без яшьләрне флешмоб ясадык, кайсы район, авыл безгә мотор видео ясап җибәрә, татар дөньясына кайнар сәлам дип киенеп, без аларга хәтта шундый бүләк ясадык, бушка барып концерт куябыз. Без менә хәлдән килгәнчә инде. Менә хәтта безнең Марат Гутович та бик кызыксынды бу җыр белән. Шуңа күрә мин шәхсән бу минем фикер генә. Бәлкем дөрестә түгелдер. Бәлкем мин татарларны уятып йөрим-дер. Бәлкем минем гаебем шундадыр. Тагын бер аңлатма күрергә туры килде социаль челтәрләрдә. Анысын сез телгә алмадыгыз. Менә Куштау дип әйттегез, бәлкем дә анда Акбарс белән Салават Юлаев уенына бәйледер дидегез. Бәлки шәхси, кемдер шәхсән сезне ошатмыйдыр. Юк, мин әле җанисәп дидем. Җанисәп тә дидегез, әйе, ләкин тагын берәү бар. Ул да булса Радик Юлъякшин белән килеп чыккан очрак, хәтерләсәгез, аны да берничә ай элек ниндидер таләпләр үтәмәүдә гаепләп Татарстандагы концертларын булдырмый калдылар. Һәм имеш хәзер Уфа үзенә күрә менә шундый дипломатик җавап кайтара. Бу версияга ничек карыйсыз? Юк, монда булайрак, җәмәгать. Менә дөресен сөйләргә кирәк. Монда журналистлар бер чыгара башлагач, нигә татар артистлары Башкортстанга кирелми дигәч, Радик Юлъякшин бик матур гына шундый юл ысулы тапты. Янәсе әзрәк обитнега политик кеше, янәсе монда Татарстанда Ростехнадзор анарга штраф салган, һәм инде истән кемдер инде анарга аяк чала, Татарстан мизгә әлегә килми. Ростехнадзор белән беренчедән ул үзе кычкырды. Миңа менә сәхнәгә менсендә Ростехнадзор һәм менә әйтсен, биткә әйтсен, без бер-бердән дә курыкмыйбыз дип, һәм алга алар биючеләр күрсәтмешә толпа җыйдылар. Һәм шуның аркасында менә Ростехнадзор кисәтү ясап, аннан аларга штраф суктылар.
Rospotnadzor sokkan ekan, ana bu so'rovni chekishga kerak Rospotnadzor bilan. Bunda prичем bunda Tatariston. Rospotnadzor qari Moskvaga. Ana Tataristonning organizatsiyasi tugul u. Şuna göre bizge de koyulgan talepler var. Bizden ötedik. Sizde yok. Koysadır vakitte belki bizim de narушение bulgandır. Но biz her vakitte ettirdik. Maskalarınızın kiyigiz, sizin karşısına çıkmağız. Хотя бы biz eğittik. Sınga piramida da gile eğittirdik. Akranlar koyduk. Çünkü bizge aldanın kurşa eğitip koydular. Kisetip koydular. Firdevs, şulay dik. Bu sefer ikinciden anda butilar kar yenesi radyetine kırtmediler de Firdevs'ini kırttılar deyip. Firdevs'ini kırtmediler deyip. Tataristan'da bir kaçanda andi nerse bulmadı. Hem bulmayacak. Bizim Tataristan'da bir kaçanda andi ограничение bulmadı. Kim kelip jırlı, şol jırlı. Marşrutni lista yok, hem ограничение da yok. Bu sefer en kızığı gelir aldığından Radik Yulyakşin'e min şaltırattım. Kamu tamağına baraydım. Radik dostumatan selam. О, братан, selam. Metem şundayra hal biteli. Я не знаю dey başın şuayrak bilmemişke salıştılar. Metem sen yerden bite alasın mı? Bizden başkasına kirti alasın mı dedim. Все, Silyaşam bugün ya irtege cevap berem degeç kişiye varganda şaltırattım. O skidovit etti. Şunun bilen yuvaldı. Yani әле siz konkret менә шушы соңгы вакыйга оңайыннан аңа мөрәҗәгать иттегез инде. Yok. Bu vakıga oңайыннан түге. Biz bitinmey. Şu bizge biz bit tege ministerствода etkəş administrasiya üze xalitsin degeç. Kirgiz miyekka sırası etti. Bizge arındak akşa gerek. Eydəgiz qaybır rayonlar davro birdi. Çünkü anda ştaraflı sanksiyalar koyulmagan. Şuna göre mında tege konsertni koyuğa yarı dediler. Emin indi alası kelgeni tuymazı, Neftekamsk, Dürtili hem başka şehirlerine indi. Şuna göre merak ettim Radik'a. Radik men etem, sen yerden bitip jiber misin mi? Deyip sen mene jiber marşrut kılını koya barasın kele. Men larga şehir isinden yaz jiberdim de. Ol bütünlük kişi şinçekken bulgan hal bu. Şuna ettirip men şaklandım indi, grupa gayttim men etem Allah tilese Radik dostumuz men etem yerden bitip jibere. Biz metem Allah tilese Başkırstan'a çıkarız. Bir gene rayonga tөгел, bir iki gene metem bарлык райондарга алып десе юл ачылачак дегени. Шайтырып кеше булды. Кеше мен барганда шалтыраттым, ул алмады. Бу хәлләр булды. Һәм бүген иртән язып ята. Мин кайтып барам Нефтекамскидан. Вопросны решу дигән, решетергә тырышырмын дигән миндә. Радик сәлам, юк кирәк түгел, рәхмәт дидем. Ул окей дигән. Шуңа күрә мин Радикка үпкәләмим. Бәлким чыннан да ул ulanlarga kızık nesede tügüldür, belki onlarga kirege bir de tügüldür. Şuna göre ol indi Salavat abiga buluştum dedi, irkege buluştum dedi, irkege buluştu. Kim anlattı? Daniyerga yalışmasam indi olu bize etti bitinde. Min şulay Tataristlerine buluşam degeç. Mine şulay min indi müracaat ettim. Min indi bir kimle de gayiplemeyim. Hem minim baratik provosiyelik nesinler. Башкорт milleti bile Tatar milletin, biz dus millet, biz birden millet. Mında provosiyelik etmesinler, butamasınlar. Hem bizni politika kitmesinler. Tamaşaçılar için gene aytып кетик әле Радик Юлякшинның бүгенге көндә шактый гына теге сәяси вазифада алып торуы билгеле бит инде. Ул Башкортстан башлыгының мәдәният өлкәсендәге киңәшчесе булып билгеләнде. Шуңа күрә аның bir карасаң мөмкинлекләре зур әлбәттә. Һәм дә шушы конкрет ситуациядә аның нинди карарлар, нинди гамәлләр кылуы үзенә күрә зур күрсәткеч булыр иде. Ансы үзенә карый инде. Монда бит теге мин нәрсә дип әйтим, мин пока әле беләлмичә, менә мин шуңа күрә чыгардым видео, менә әйтсеннәр Firdevs Yamayev nide gayıplene? Nindi gayibim var. Ник bizning Tatariston, Башкортстан tamaşaçısı, benim yaratgan tamaşaçı nige ısrarla aytırga tiyiş. Алар кайгы хасратын анытып келелер. Biz аларга шундай бәйрәм белән итәбез.
Мен bir kimge de müşahit etmeyeyim. Мен bir kim bilen tavuşlanganım yok. Men bir kim bilen de tavış çıkarganım yok. Men Radik bilen de tavış çıkarganım yok. Salat abi bilen de, İrke bilen de, Güzel bilen de. Ol tege vakittagi psi случится da endi ol yalgış tege Ildar Hakimov koygan arkasında gana çıkan nefsane men özüm koymadım. Men konflikte aytırga yaratmayım. Benim özümün tamaşaçısı var, tamaşaçım var. Men tege bir kimge de timim, bir kimge de bir kim bilen de konflikte kirgenim yok. Bitinisi bilen dost. Şuna göre Radikal ol birinci mında 7-8 yıllık birinci mında kelgeç, birinci yüzüme alıp kirip, kundırıp, başlatıp, Kuna gitkeniyim. Şundan beri biz dostlar, boyutlar da yazdırdık. Menin de men başıma da kitres gelmey, radik anakatlim eşeklik kılmasın da dir deyip. Çünkü benim köngülüm irken bolganga, evet bolganga men kişi turumda natçar oylay aldım. Kelip tuğan vaziyet sizge aniq ta'sir etken kibik ko'rinayindi. Siz jırşı, şaqti tanılgan jırşı, mena şuşu hislerigizni ninde bulsa bir jır bilen jırlap bere alasızmı? Bu situasiyani mı? Ayye, mena siz kişirgen hisler, hazır mena işigizde qoynagan hislerni ninde de bulsa özegizning jırıgız bilen aytip beregiz. Tezlenir bu deyip gitmegiz, Yeregin zinhar etmegiz, Kunakına şuşu dünyada, Eşigizde agu yırtmegiz, Bana hakka sözler eytmegiz. Bek zor rahmat Firdevs. Bu bizning sizning şaqti qiziqli sizning bek motor azagı bo'ldi endi. Sizga kelajakda da oңышlar tilaymiz hamda bu kelip turgan vaziyatdan her tarafını da qanoatlantirlik bir şişilish tabilar degan umidda qolamiz. Bek zor rahmat. Şişilirmiz çünkü biz do'st, tugan millet, birden millet bizni birinchi ayırib bo'lmasa bo'ladi. Rahmat bek zor. O'zingizga. Mena şunday hallar Ufadagı medeniyet bürokratlары bilen Tatarstandagı ya bulmasa indi Tatar tilli estrada jırşılары arasında ul soğuş bara, lakin en kızığı şul bu soğuşta yaklarının mümkünlikleri kopma karşı diyer idim. Çünkü bürokratlar yağında kurallar da yeterlik, administratif resurs da yeterlik, telefonlar da, emirler de, kürsətmeler de, emine artistlar yağında yaklav yok diyerlik. Bu bek köңелсез әлбәттә, bir яктан көлке, ләкин икенче яктан моңсу. Чөнки кем генә сугышса да ахыргы чиктә сәламәт акыл зыян күрә. Шуңа да үзебезне андый хәлдә калдырмыйк. Кадерле тамашачылар, хәерле көннәр сезгә.